Кеше Сабалылар җиңү диктанты акциясында катнашты. Бу чара Бөтен Россия тарихи диктант язу көне кысаларында ил күләмендә үтте. Диктант Бөек Ватан сугышы вакыйгаларына һәм Бөек җиңүнең 75 еллыгына багышланды. Бөтен Россия тарихи диктант язу көне башында оештыру эшләренең бар җаваплыгы Бердәм Россия сәяси партиясына кайтып кала. Аның Саба җирле бүлеге вәкиле Айнур Халиев та вакыйганы читтән генә күзәтеп калмыйча, үзе дә катнашасы итә. Безнең бүгенге диктант победа дигән зур чара ул бөтен Россия буенча бара. Һәм инде әлеге безнең акцияның, әлеге чараның төп оештыручылары булып безнең Бердәм Россия партиясе кысаларында узатырган исторический память дигән проект кысаларында әлеге безнең бүгенге акциябыз уза. Әлбәттә, бүгенге безнең акциядә катнашу безнең һәр Россия гражданының төп бурычыдыр дип уйлыйм, гражданлык бурычыдыр дип уйлыйм, чөнки безнең менә бу ел зур бөек бәйрәмебез, ул бөек җиңүнең 75 еллыгы уңаеннан зур чаралар уздырыла, һәм инде әлеге чараларның берсе менә шундыйларның берсе булып тора. Һәр яшь кеше һәм һәр гражданин безнең шушы әби-бабаларыбызның әлеге Бөек Ватан сугышында күрсәткән батырлыкларын алар белергә тиешләр, һәм инде без киләчәк буынга тапшыру безнең зур бер максатыбыз булып торадыр дип уйлыйм. Җиңү диктанты дип аталган бу чара Бөек Ватан сугышы вакыйгалары темасында